MTV. Шимбе киши килеп тә җитте, дуслар. Димәк, телевизор экраннары каршына җыелып, бергәләшеп җырлавы китапшыруын карар мизгелләр җитте. Карарга гына түгел, әлбәттә, безгә кушылып, уйнап, көлеп, җырлап утырыр вакытлар. Сезгә ялкынлы кайнар сәламнарымны җибәрәм. Мин Рифат Зарипов. Бэтменның Робины, Крокодил Генаның Шибрашкасы, Жәвитнең Зөлфиясе, Салаватның Әлфриті булган шикелле, безнең дә тапшыруыбызның үз якын дусты бар. Ул да булса мега супер талантлы диджей Айон. Диджей Айон. Казань. In the mix. Айонга да көчләттереп куллар чаптык. Инде хәзер уенчыларыбыз белән дә танышып узыйк әле, дуслар. Безнең беренче уенчыбыз Илдар Сафин. Илдар Сафин, Казан егете, өйләнмәгән. Саба урман хуҗалыгында инженер-механик булып эшли. Вайннар төшерү белән мауга, спорт белән шөгыльләнә. Хыялы рәвешләр юмор театры белән чыгыш ясау. Әтисеннән үрнәк ала һәм ялгыз тормыштан курка. Девизы: мин кызык татар, алга барам. Авыр булса да егылмыйм. Хөрмәтле уенчылар, мин инде һәрберегезгә белән дә таныштырып узармын һәм һәрберегездән дә берәр сорау. Илдар, хәзер сиңа бирәм инде. Вайннар белән кашан шөгыльләнә башладың? Вайннар нәрсә ул? Аңлатып узалы безгә. Вайннар белән инде мин яз көне шөгыльләнә башладым. Вайннар ул кыска гына кызык видеолар була. Кызык видеолар. Сиңа күбрәк ниндирәк видеолар ошый, кайсын төшертәсең? Миңа күбрәк әби белән бабай видеолар ошый. Шулар белән Әби бабай белән мәш киләсең инде син. Яхшы, яхшы. Әйбәт, ярар, уңышлар юлдаш булсын Илдар сиңа. Рәхмәт. Танышуны дәвам итеп күчәбез икенче уенчыбызга. Монда 5 җегеткә бер сылуыбыз, ул да булса Милана Жәләева. Сәнмесез? Милана Жәлиева, Уфа кызы. Уфа сәнгать училищесында музыка теориясе факультетында белем ала. Кияүдә түгел, җырларга, биергә, рәсем ясарга ярата. Балачактан ук артист булырга хыялланган кыз, әле дә сәхнә йолдызы булырга тели. Милана лифтлардан һәм самолетлардан курка. Девизы: алга. Милана, синең анкетада мин әле укыйм дип язгансың. Кашанга кадәр укыйсың? Укуыңны кашан тәмамлыйсың? Укып тәмамлагач кая барырга планнар? Сөйләп уз әле. Мин бер елдан музыка теорияны бүлегене тәмамлагач, мин җырга укырга барам. Җырга укырга барасың. Алла бирсә, җырчы буласың. Әйе. Амин, амин. Фәрештәләрнең амин дигән чагына туры килеп, уңышларыңа ирешергә насыйп булсын. Күчәбез танышыр өчен өченче уенчыбыз безнең Рамис Галиев. Рамис Галиев, Ознакай егете, Казан театраль училищесын тамамлаган, өйләнмәгән. Әлеге вакытта караоке ресторанында диджей булып эшли. Популяр артист булырга хыялланган Рамис бар вакытын җырлап һәм биеп үткәрә. Үзен талантлы дип саный һәм бер нәрсәдән дә курыкмый. Рамис, сиңа шундый сорау. Кемнән үрнәк аласың җыр буенча? Кемнәрне тыңлыйсың? Миңа Танир Сабиров, Фердос Тимаев, Дима Билан һәм Рифат Зарипов ошый. Мин сиңа моның өчен уже 10 балл бирәсе килеп китте. Бик зур рәхмәт, молодец, уңышлар юлдаш булсын сиңа шулай ук. Һәм безнең 4нче уенчыбыз Шамил Хәҗипов. Шамил Хәҗипов, Түбән Кама егете, студент, нефт һәм нефт эшкәртү көллиятендә белем ала. Шулай ук Нардуган җыр һәм бию ансамбле белән чыгышлар ясый. Бала чакта диктор булырга теләгән Шамил хәзер танылган җырчы булу хыялы белән яши. Ялгызлыктан курка һәм һәр эшне җиренә җиткереп эшләргә тырыша. Шамил, синең анкета бигрәк кызыклы.
Сен нефтяник боласың екен, Алла берсе, нефтчіге оқисың. Шуны тәмамлағаш, жыршы болып кетесіңмі сен, нефтчі боласыңмы? Сөйле әлі бізге. Әлі білмеймін әлі, енді міне жыршы көбірек боласы келе. Жыршы көбірек боласы келе. Жыршы Ол нефтчіге оқып жыршы болу әлі жеңілірек тәдір. Онсы шулай енді. Бигіректі. Молодец, Шамил, оңышлар тілейміз сеңа. Бүгінгі жырлау кетеді. Нәқ нефет шығарған шекелі жырларға тарашырмыз. Кеттік, біз башлаймыз. Достар, бірінші тур бик жеңіл жайлы. Енді сіздің танышып жеттік. Артта көресіз нинди матур экран жырлауы келіп ясылған. Анда қазір түрлі шәхіслер, түрлі артистлар, язушылар, анда кімдер генә юк. Гомумән әйткәндә, шәхесләребез пайда булачак. Сез аларны танысагыз, урыннан кычкырмыйсыз, матур итеп кулны күтәрәсез. Иң беренче кул күтәргән кешегә мин мөрәҗәгать итәм. Әлбәттә, ул шәхесебезне сезгә ничек тә аңлатырга кирәк була. Миңа. Әгәр мин таныйм икән, исем фамилиясын әйтәм икән, сезгә 10 бал бирелә. Аңлашылды? Нефет күллиятендәге шикелле. Башлыйбыз. Күрсәт безгә беренче шәхесебезне. Менә бит. Бу жыршы татар эстрадасында жырлый. Жырлый Элвин Грей белән. Элвин Грей белән жырлый. Дуэт. Хатын-кыз. Хатын-кыз. Гүзәл Уразова. Шулаймы? Шулай. 10 бал сиңа, менә бит. Ничек жайлы, җиңел генә килеп чыкты. Күчәбез икенче шәхесебезгә. Bu Urus kino aktörü. Oynayalı bu Şurik bilen oynuyor. Tege stroyklar бар alanda, tege toza mujik bilen yürüyorlar. Türmeden hep kiler toza mujikni, ilar ikisi birge şunda stroyklar yürüyorlar söyleşip. Нинди фразалары бар алаларның? Когда бороздят космические корабли, шундай сүзләр бар аның менә. Молодец инде, молодец, дөрес әйттең. Мин дә белеп торам, Михаил Пуговкин шулмы? Шул, дөрес. О, менә бит, конечно. 10 бал синеке әлбәттә. Күчәбез 3нче шәхескә. Рамис. Бу персонаж ярата вареньеларны, балларны ұша белә. Күбәл. Юк, шундый менә бәләкәй генә ул ничек дип әйтергә, ұша белә, балларны ярата ул, балларны ярата. Балаларны ярата. Әйе. Карлсон, дөрес. Молодец, 10 бал. Ай Алла. Күчәбез чираттагысына. Моның татар жыршысы. Жырлары бар аланың нәрсә дип җырлыйлар ул. Яшь кенә җырчы инде. Нәрсә җырлый? Когда бороздят дип җырламыймы? Юк, аны җырламый. Аны җырламый. Так. Битте китте дип җырлыйлар ул. Илназ Гарипов. Дөрес. Молодец, бара. Битте киттене дә таптык. Илназ Гариповны да таптык. Күчәбез чираттагысына. Миланы давай. Ул Русчаның эстрадасының җырчысы. Ага. Монда шундый прическасы бик зур, кубышка кебек. Ага. Урыс эстрадасы. Я грею счастье внутри, смотри дип җырлый. Менә яңа елга әзерләр улай бернәйме шулмы? Нинди? Ёлкамы? Әйе шул. Нинди? Шул. 10 бал. Шулмы, шул түгелме? 10 бал синеке әлбәттә. Ёлка, дөрес. Һәрберегездә дөрес җаваплар әйттегез, барыгызга да бик зур рәхмәт әйтәбез. Балларыгызны алдыгыз. Күчәбез икенче турга. Егетләр, кызлар, икенче турда без сезне музыка өлкәсендә әз генә сынап караячакбыз. Без дигәнем әлбәттә сезгә айон, һәрберегезгә дә 3 көй уйнатачак. Сезгә бары тик җырны тыңларга, җырчысын һәм җырның исемен генә әйтергә кирәк була. Аңлашылды? Илдар, синнән башлап җибәрәбез инде. Беренче җырны тыңлыйк әле. Киттек. Венера Ганиева. Дөрес, Венера Ганиева. Нәрсә дип җырлый микән? Җырның исеме? Моны бит инде белмәгән татар юк, урыс юк. 1, 2, Яратыгыз. 3 җавап. Юк, белмим. Вот кызык бу. Менә Илдар тыңла әле, исеңдә калдыр. Айо.
Şüpleğülerlik Toy gülmege bir günlük mi Toy gülmege ömerlik Malades, malades. No Venera Ganeva deganing için 5 bal berem. Jırını ayta almadың бит инде. Сен қанағаттыр бит? Qanaqat, Ya, qanaqat. тыңлыйбыз икенче жырны. Хатын кыз жырлый. Молодец, уже молодец. Хатын кыз ди жамагат. Ага. Уже üstüne bastın haydi. 1, 2, 3, cevap. Tun tun. Bu sana vayın çırtığına tügül şol. Da. Ay onu aydana koy. Min seninle bakıttım. Sandım belliga son tügel. Ungellem görünü de, hayalım görünü de. Yattı yıldızım sen bugün. İştkenin barayım ha? Бар ya. Ay bulgaç aytırga kerek. Mında kelgaç ayolып отырырга ярамый достар. Üçüncüsін тыңлайық әлі. Қара мен сен тағын болыш алам. Хатын қыз. Ansı точно bilem xатын kız ekan. 1, 2, 3. Bilmeyim. Вообще рахат кіші екенсің сен. Айон қой әлі. Сенен башқа yaşап неге әлі неге сұрайсың үйімнен. Тола йөрәгемә бүтән берәү хәзер сыйамасың. Сенен башқа yaşап буламысың. Ey рахмәт Илдар сеңа шундый матур жырлап шықтың сен бұл жырны. Алланың рахмәттері болсын. Милана. Ничек хәлләр? Әйбәт кенә. Әйбәт кенә. Бердә алайга шамаган борчылып кына утырасың. Жырларга да куркып, әллә каушыйсыңмы? Юк, әзрәк кенә. Юк, әзрәк кенә. Аңладың? Юк, әзрәк кенә. Жырны тыңлыйбыз. Киттек. Ишеткәнем юк, но хатын кыз җырлыймы? Монда бит без хатын кыз җырлый, ират җырлый дигән тапшыру түгел. Кем җырлаганын конкрет әйтергә кирәк һәм җырның исемен. 1, 2, 3. Менә пир ди. Киттек. Мәхәббәт гөлләре тиз сулып үзләре йөрәкне әрнетә түгелемә. Шираттагы икенчесен тыңлыйбыз да җавап та бирәбез только яме. Яра. Всё, киттек. Бу Фидан Гафаровмы җырлый? Фидан Гафаров та җырлый бу җырны әйе. Тайдарарыдам тидам тайдады. Әйт инде. Бу сүзләрне бик белмим, но җырны беләм. Давай җырын әйт әле алайса. Җавап. Белмим. Эх, Алла. Әйдә, моны шуннан да Фидан абый да җырлады, инде Нәфкать абый да җырлый. Тыңлыйк әле, киттек. Ну, мен сиңа Фидан Гафаровлар дигәнең өчен, аларны белгәнең өчен 5 бал булса да куям инде. Ачуланмыйсыңмы? Юк, рәхмәт. Молодец сиңа, афарин. 5 бал һәм тыңлыйбыз чираттагы 3нче җырны.
Уразова. Конечно, Güzel Urazova. Jırның ismi. Bütün cevabını aytkan şekilde ayttың sen. Güzel Urazova. Ol gına түгел бит. Jırның ismini de aytırga керек. Юк, инде текстны белмим. Білесіз инде, білесіз. Мында келген шулай қаушап юғалып қына кетесіз. Тыңлайбыз. Bizde, mana sizde, senin seren, benim seren, yüreklerde Sıyıq ise sırlar bulup yaşırında. Bit Güzel Urazova'nın jırında aytkan bolsang, 10 bal beredirim. No Güzel Urazova deganing için 5 kine bal Milаны. Oy, şundi көңіллі, şundi қызық достар бізден. Шулай деп достар, жырлау тапшыруын давам етебіз. Біз жігіт қызларыбызны жырмоң өлкәсінде сынауны Рәмис дус янына келебіз. Әзір бір Рәмис сен? Әзір. Һәр вакытта да тыңлыйбыз. Мәхәббәт турында жыр. Кителік. Ага. Икі үштен соң жауапны Жауит Шакиров. Тіріге Һәм- керек. Юқ шол жауит түгел. Тыңлалар әмес, сен білесің. Сені менікі түгел, бүкенсәң дә қайылудан шашқан мәхәббәт. Сені назылап, сені сөйлерің деп жырлый Ғабділфәт Сафин белән Венера Шамиева «Хиянат» деген жыр еді бұл. Тыңлайбыз, следующий сын. Білем. Рафаэль Латыпов. Рафаэль Латыпов. Рафаэль Латыпов, мен мұны білем, Рафаэль Латыпов, бұл Латыпов Рафаэль бұл. Жырының исемі Мәхәббәт турында. Мәхәббәт турында екені белгілі. Син, ташлап китмә син, калдырма мине. Фәлән тегән. Фәлән тегән, молодец. Куялы фәлән тегәнді. Юк, ташлап китмәсин, калдырма мине, ялгызым. Үткір, барыбір киләм мин, яши алмыйм мин бер үзем. Көт мені хакеләм мен, Миланы. Дұрыс тулы жауап айтканыңыздан әмес мына. 10 бал. Көрдің, дұрыс жауап тулын айтасың екен 10 балын аласың. Тыңлайбыз үшіншісін. Белмим. Ничек білмесең әлі бит әлі. Жиңелрәк жырлар юк микән? Бұлар барсы да жеңіл жырлар бар, барсы да сіз білген жырлар, әллә қойлардан ойлап тапқан жырлар түгел. Білмесең енді демек. Білмейм дей ойын. Білмегенлерге шошынды сигнал береміз біз. Әм тыңлайбыз жырына. Үрелі бұйларын жетімәсілі гүллерге үмілейдім мин. Илдар Ахматовның бик матур гына жыры хисләргә бирелә идем мин деген жыры белән. Ярар! Зато берсенә булса да җавап бирдең әлеме? Тулы иттереп. Күчәбез. Шамил дус, синең җанга. Елмаеп кына утырасың. Ничек хәлләр? Аллаға шүкір, рәбят. Аллага шөкер булгач, жырларында табырсың әле. Тыңлыйбыз беренчесен. Фирдус Сәмәев. Фирдус Сәмәев әйе. Сөям жаным. Өзіліп сөям. Ну, конечно, нифетчеләр белсә генә инде жырчыларны.
Тыңлаталы айон бергәләп Сүйдіріп сүйем, сүйі бар о дүнияда Ұшар жаным, сені болмасам Ауыр мима бұл дүнияда Фирдусны білесің ме? Білем. Молодец. Шуны білем. Молодец. Сеңа 10 бал ул Фирдусны білген үшін. Тыңлайбыз икенчесен. Қара нешік ауыр, Аумый нешік ауыр енді? Аумый ол? Білмеймін, ойға келмей. Тыңлайбыз. Dilashagim Diksin diye Belayu kafalarıma Uylab seni Üstün girmedin Bir yalgıştım Hatalandım Liliya Pahamitovanың Yalgışkanmın деген жыры иді bu. Ишткенің бар мы? Ешкен бар Бардыр. Үшінші жырға келіп жеттік, тыңлайбыз. Қарама сен бізге Әйе, нәрсеге қарамадың? Жүрегім Саф сүйу. сенің Бирішмә, сен күзге. Сен күзге, иә. Әйе, жырның исеме нәрсәгә әйтә? Бирішмә, күзләргә бирішмә дей. Язында, қышында яшә дей. Айфара әйтә. Айфара. Әйе, жырның исемен әйтсәң 10 бала әйтә бирәм ха. 1, 2. Қызғадыр енді. Ә? Қызға. Мәхәббәт. Пикпілдетел шу жарға. Нинди қызға ағашқа әйтә ул. Тыңла, кеттік. Аққайым яшәсин, сүйгенмә яшәсин, синең саф сөюең һәр язда яшәсин. Аққайым деген жыры белән Айфара иде бу. Аллаға шөкер достар, бергәләшеп сезнең белән, безнең белән бергәләшеп икенче турыбызда ярып чыктык. Күчәбез Үшінші турға. Шулай итеп, дусларым, матурларым, кадерлеләрем, якыннарым минем. Үшінші турда янәдән экраннарга әйләнеп кайтабыз. Монысы инде экранны мин дә күрәчәкмен хәзер. Хәзер экранда төрле биремнәр чыгачак. Сезгә бары тик шуларны карап, экранда нинди биремнәр һәм шулын җавапларын әйтергә кирәк була. Уйлар өчен ни бары 30 гына секунд дуслар. Шушы 30 секунд эчендә җавапны әйтәсез икән, бал сезнеке. Өлгермис икән, күчәбез икенче сорауга. Беренче биремдә 3 сурәт барлыкка киләчәк. Сезгә аларны нәрсә берләштерә икәнен әйтәсе генә кала. Карыйбыз экранга. Өч кешедә озын чәч. Ага, аларын бездә күрәбез. Менә шулар барысын бергә алгач нәрсә була? Қыз кіші. Кыз кеше, ага. Бәйрәм минемчә монда туй, тегендә Ага. сказка. Ұзын. Озын. Дөрес җавап, озынлык. Хайдыр, синеке молодец. Бик туры килде. Беремдә күчәбез икенчесенә. Икенче биремдә нәкъ шундый ук сурәтләрне нәрсә берләштерә икәнен карыйбыз Милана. Әйдә бергә карыйк әле. Ага. Құйрық. Молодец! Құйрық, әфәрин. Құйрық. Ихтибарлырак булсагыз иде, чөнки 10 бал өстәлә. Үшінші сұрау астында танылған клиптан кадр яшырылган достар. Сезгә жырның исемен һәм башкаручысын әйтергә кирәк. Рифат Зарипов. Клип мәхәббәт турында. Мәхәббәт турында икәнен билге. Жырның исеме? Истә түгел. Жырның исеме? Сыйыршық шыққан. Сыйыр. Бұл клипта Сыйыршық турындамы? Ярар, Рифат Зарипов дедің. Молодец, 5 бал берем. Жырның исеме үземнеке бөтенләйгә иде. 4-нче сорау. Уртак ягын табарга кирәк. 3 сурәтнең. Эзләп карыйк әле бергәләп. Шамил? Лев.
Ni, Король, король. Король. Tatarchası Karol'ның. Әйдә, Karol болсын инде. Патша, дөрес. Молодец. Соңгы 5нче сорау. Шулай ук сүрәтләрне нәрсә берләштерә икәнен табыйк әле. Мин аны карыйбыз. Нәрсә берләштерә? Җавап. Түгәрәк. Түгәрәк. Түгел. Ничә яшь дигәнне аңлата. Әйе, менә нәрсә соң ул? 10 yaş. Бәйрәм, туган көн. Дөрес. Аңлатмасын дөрес. Яшь, әйе. Яшь икәнен аңлата. Яшь. Молодцы. Афәрин. Һәрберегездә җавапларны дөрес итеп биреп чыгалдык. Барыгызга да бик зур рәхмәт әйтәбез. Һәм инде күчәбез чираттагы 4нче турыбызга. 4нче тур бигрәк тә якын, бигрәк тә күңелле һәм дә кадерле турларыбызның берсе. Чөнки сез үзегез өйдән әзерләп, ятлап килгән җырны безгә һәм безне караган тамашачыларга бүләк итәсез. Иң беренче Илдар, синнән башлап җибәрәбез. Рәхим ит шигәле. Yaratırga keldik biz bu jirge, yaratmagan yürek yanalmagan yürek tugil, yanalmagan yürek tugil, yaratmışa bizge yaramay. Yaratığız tuğan iligizni, yaratığız tuğan diligizni, birine qaramay, mahabbatsiz yaşav yaramay, birine qaramay, mahabbatsiz yaşav yaramay. Yarattılar bulmay jingilgene, ko'ngillarni min qadi yaralay. Tik bari bir yaratırga kerak, sog'ishlarni taratırga kerak. Yaratmışa bizga yaramay. Yaratığız gaziz analarni, yaratığız gaziz balalarni, biriniga qaramay, mahabbatsiz yaşav yaramay, biriniga qaramay, mahabbatsiz yaşav yaramay. Yaratmagan kişi yaratmasın, andıylarga yanu yaramay. Yaratırga kirek tahir kibik, yaratırga kirek zıhra kibik, yaratmışa bizge yaramay. Yaratığız tuğan iligizni, yaratığız sigen yarıgızni, biriniga qaramay, mahabbatsiz yaşav yaramay. Yaratığız tuğan iligizni, yaratığız sigen yarıgızni, biriniga qaramay, mahabbatsiz yaşav yaramay, biriniga qaramay, mahabbatsiz yaşav yaramay. Rahmet. Молодец! Афәрин Илдар. Бик зур рәхмәт сиңа. Шуннан да яратып яратылып яшәргә насыйп булсын. Сөелеп яшәйгә әле һәрберебездә. Һәм шушы ярату җырына безнең караоке аппараты беләсеңме ничә бал куя ха? Карап тор. 60 бал. Менә бит безнең блогерлар килеп тә 60 бал алып китәләр җырлап. Һәм менә Башкортстаннан килгән безнең гүзәл шибәрләребез ничә бал алырлар микән?
сәлем көтәм синнән сәгать кыйммәт бергә булганда бушанырга бер сүзендә җитә күңел хисләр белән тулаганда көтәм бары көтәм сәламеңне җибәр аны серле юллаша үзең күргән кебек буламчы бер сүздән дә хисләр тоташа көтәм бары көтәм сәламеңне җибәр аны серле юллаша үзең күргән кебек буламчы бер сүздән дә хисләр тоташа Сәгать көтмим сәлем көтәм синнән ерак алардан олысын Кабул итермен мин бу бүләкне тоеп йөрәгенең җылысын Көтәм бары көтәм сәламеңне җибәр аны серле юллаша үзең күргән кебек буламчы бер сүздән дә хисләр тоташа көтәм бары көтәм сәламеңне җибәр аны серле юллаша үзең күргән кебек буламчы бер сүздән дә хисләр тоташа Сәгать көтмим сәлем көтәм синнән сәгать кыйммәт бергә булганда бушанырга бер сүзендә җитә күңел хисләр белән тулаганда көтәм бары көтәм сәламеңне җибәр аны серле юллаша үзең күргән кебек буламчы бер сүздән дә хисләр тоташа көтәм бары көтәм сәламеңне җибәр аны серле юллаша үзең күргән кебек буламчы бер сүздән дә хисләр тоташа Әфәрин, әфәрин, әфәрин дип кенә әйтәсе кала. Бик зур рәхмәт, рәхим итеп утыр әле үзеңнең янәдән матур урыныңа. Ох, нинди матур дәртле җырлар җырлап, күңелләрне, кәефләрне күтәреп җибәрдең бит әле син. Бик зур рәхмәт һәм экранга да игътибар итик. Ничә балл куяр микән караоке аппараты? О, менә бит. 69. Тегеләй дә 69, булай да 69. Әйләндерсәң дә, бастырсаң да. Җырлау китапшыруы бездә дәвам итә, дуслар. Инде без Рәмисне чакырып чыгарабыз сәхнәнең кыл уртасына. Ödren dingiz, güzel dingiz, oy güzel dingiz. Köp yollarını körgen dingiz, körgen ol dingiz. Tau batırı İskender'e, İskender.
ko'rgan dengiz, bergan ul dengiz. Adran dengiz, zangar dengiz, soy zangar dengiz. Qo'ltiqlari 108, poyezda 8. O'zning botir ullarına kurash dardin bergan dengiz, bergan ul dengiz. Adran dengiz, dovli dengiz, bek dovli dengiz. Teralari tovli dengiz, bek tovli dengiz. Halin jo'ygan sen bir kutkay, sen bir kutkay. Shifa bersin izga dengiz, izga ul dengiz. Aferin Ramiz. Молодец deb tashlab qo'ygan urushaga turib da. Heyme, mana bu Adran dengizlarini jadlab bergan bek молодец jigit bo'lasan endi sen. Bizning karaoke apparatida Adran dengiz jirini necha bol bilan beyalar ekan? Ha? 80 bol. Bek haybat, bek yaxshi bol 80 bol. Mana Şamil nindijir hazırlab kelgan ekan bilgan. Şamil shig'ali, rahim etayli do'stim. Жылы сүзләр, хисләре белән йөрәк тулы бүген. Минем өчен иң кадерле синең чиста күңеле. Яратам дип кабатлыймын тагын, тагын, тагын. Яшәртә синең сабыр җаның. Яратам дип кабатлыймын тагын, тагын, тагын. Яшәртә sinen sabır canı. Dağlar batsın üşünü ming'a, nurlu yüzün kirek. Birev bulup diberişin, kirek iki yürek. Yaratam deyip kabatlıyman, tağın, tağın, tağın. Yaşartı sinen sabır canı. Yaratam deyip kabatlıyman, tağın, tağın, tağın. Yaşartı sinen sabır canı.
Başımının yemin Biksin ikenligin Benim işinin mühimi Senin isenligin Yaratam di kabatlıyma Dağın Yaşartıda Senin sabır canın Yaratam di kabatlıyma Dağın Yaşartıda Senin sabır canın Yaşartıda Senin sabır canın Şamil молодец, vermişne. Ama молодец, aferin. Dert ettirip, matur ettirip, bizning ko'ngillarni, kayflarni ko'tarib jiberding. Bek zo'r rahmat senga. Ham endi karaoke apparatida bizning kayflarni shulay yo'q, senikini de ko'tarib jiberir hozir. İhtibor ekranga. Hop! 79. Eyvallah. Şabbal. Ah, nihayet dostlar, endi biz 4-chi turunda oxirina kelib jetdik. Hozir 4 o'yinga da natija yasab, umumiy barliq ballarni jiyib bilgilerini aytasi var. Hem endi dostlar, vaqda etilgan ballarni qaysigiz necha ball to'plab, nechanchi o'rin oldingiz ekan, shularni da aytib o'zing hali ham birga meni menga chiqib da basirsiz endi. 4-chi o'rindan boshlaylik hali. 85 ball to'plagan 4-chi o'rinni yovlagan bizning o'yinchimiz Ildar Safin. Ildar Rahimov. Ham endi shulay yo'q 89 ball to'plab 3-chi o'ringa jetgan o'yinchimiz. Ol da bo'lsa bizning Milana Rahimov. Hamma eng shoshunday moment, deymi? Qaysimiz ekan deb o'ylab o'tirasizdir endi. 119 ball to'plab bizning 2-chi o'rinni yovladi. Şamil do'st Rahimov. Ham endi shulay yo'q 125 ball bilan 1-chi o'rin Ramiz Galiyev. Rahim etib chiqib bosasiz. Har biringizga da, hammangizga da bek zo'r rahmat. Birda borishilmag'iz. 4-chi, 3-chi, 2-chi o'rin yovlagan o'yinchilarimizga biz albatta bo'laksiz qoldirmaymiz. Yıldız Muhammadjanova ismidagi atelyedan sizga maxsus sertifikatlar topshiramiz. Rahim etib qabul etib oling'iz. Что такое авторское ателье Йылдыз Мухамедяновой? Это настоящий качественный пошив и ремонт одежды. Отличный способ подчеркнуть вашу индивидуальность, персональный подход к каждому заказу. Авторское ателье Йылдыз Мухамедяновой, улица Мавлютова, дом 42, офис 4. Ham shulay etib bizning 1-chi o'rinni yovlagan Ramizga maxsus TMTV kanalidan shunday sertifikat beramiz. Allah bersa tez oralarda siz endi TMTV kanalı aşağıda bu jigitimizni ko'rarsiz. Ham zo'r sahnalarda uchrashirmiz degan tilakda, umidda qolam. Ham endi 1-chi o'rinni yovlagan jigitimiz Ramiz 1-2 kalima so'zda aytib keta olasың. Zo'r rahmatlarimni bildirasim kela Jirlaoki topshiruuna Rifat Zaripovga da bek zo'r rahmat. Barliq uyushtiruvchilarga ham endi mana qatnashuvchilarga da zo'r rahmat. Ularga olqishlar, afarin, malatsi. Endi bizga ko'z solib, bizni kuzatib, bizni qarab o'tirgan tomoshachilar, agar sizning de bizning bilan shu Jirlaoki sahnasida qatnashasiz kelsa, biz sizni albatta kutib turamiz. Birgalashib shunda jiyilib, jirlar tinglaylik, o'zingizni sinab qarag'iz. Onun uchun bari tek bizning shu elektron adresga o'zingizning xatlaringizni, jirlaringizni ham fotolaringizni gina jibaraga kerak. Biz sizni tuzimsizlik bilan kutib qolamiz. Bugungi kecha uchun barig'izga da bek zo'r rahmatimni yetkazam do'stlarim. Har vaqtdag'icha oxirdan o'zimning motor jirimni jirlab sog'lashirmiz do'stlar. Uramlarda yalgışkına seni gördüm. Bir görüde yüreğime şunduk girdin. Hisler tulgan köngülüme seni bit gerek. Toya alma
Tanımım sin dip dibe hazır yürek Yalqınında mehabetin yanım dirlep Yarattırdın kaşık ettin minin işlep Yıllarımı da yerim seni yerim küzlep Barısın dip yaşayarak Yalqınında mehabetin yanım dirlep Yarattırdın kaşık ettin minin işlep Yıllarımı da yerim seni yerim küzlep Barısın dip yaşayarak Işıraşkanda gözlerime baramışsın Ella indi sevimni anlamışsın Yüreğim hazır yüreğim canım seni izlep Mehabetten canlarıma davat gerek Yalqınında mehabetin yanım dirlep Yarattırdın kaşık ettin minin işlep Yıllarımı da yerim seni yerim küzlep Barısın dip yaşayarak Tik birgine күз сал миңа Ümitler bir tartılla bir canım sina Süyüllerinin alıp minsin kokularına Şakır mini yüreğinin türlerine Yalqınında mehabetin yanım dirlep Yarattırdın kaşık ettin minin işlep Yıllarımı da yerim seni yerim küzlep Barısın dip yaşayarak Yalqınında mehabetin yanım dirlep Yarattırdın kaşık ettin minin işlep Yıllarımı da yerim seni yerim küzlep Barısın dip yaşayarak